Россельхозбанк акционерлік жамғияты дәулет программасы негізінде ауылда яшәүче халыққа бірінші программа тәкъдим итә. Бу ташламалы кредитлар. Аның беренчесе ипотечный кредит, сельский ипотека дип атала. Аның бу программа буенча Россия территориясында любой кеше үзенә йорт сатып ала, фатир сатып ала, яки йорт төзи ала үзенең җирендә. Төзү эшләре аккредитация үткән оешмалар аша эшләнергә тиеш. Бу программаның условиялары 25 елга кадәр бирелә. Кредит процент ставкасы 2,7-дән алып 3%-ка кадәр. Кредит алучының яше 21 яшьтән башлап 65 яшь булганча кредит түләнеп бетергә тиеш. 10% беренче кертем булырга тиеш. Бу кредит буенча кирәкле документлары анкета тутырыла банк формасында. Паспорт копиясы, иненнән снос копиялары кирәк булачак. Эш урыныннан хезмәт кенәгәсе, 2 НДФЛ справкасы, яки хезмәт хакы турында башка справка алып килүе шарт. Икенче кредит инде безнең потребительский кредит. Монысының суммасы 30 меңнән алып 250 меңгә кадәр. Моны шулай ук авыл җирлегендәге халык ут кертергә, су кертергә, җылылык кертергә, канализация эшләргә, яки өенә, яки фатирга ремонт ясарга тота ала. Срогы моның 6 айдан алып 5 елга кадәр, процент ставкасы 3%-тан 5%-ка кадәр. Шулай ук кредит алучының яше 23 яшьтән башлап, шулай ук 65 яшь булганчы түләнеп бетергә тиеш кредит.